Тәфсир дәресе, иншаллаһ, дәвам итәбез. Бүген Тәкәсүр сүрәсе. Барлыгы 8 аяттан тора. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул гукдатан мин лисани яфкаху каули. Рабби яссир ва ла туассир ва таммим бил хайр. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр насыйп итсә иде. Бу сүрә, бу сүрәнең исеме Әт-Тәкәсур. Тәкәсур. Мәгънәсе күбәйтү дигән мәгънәне бирә. Күбәйтү. Приумножение. Ягъни күбәйтү, бер-береңә карап, башкаларга карап, малны арттыру. Һәм шушы мал аркасында, мал аркасында динеңә, ахирәтеңә зыян китерү турында сүз бара. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ Тәгалә беренче аятта әйтә: Әлһакумут тәкәсур ди. Сезне Тәкәсүр, күбәйтү, малны, балаларны күбәйтү, бер-берегезгә карап, шушы малны күбәйтү сезне ди алдады ди. Икенче төрле әйткәндә, әлһә дигән сүз, әлһә. Бу сезне максатыгыздан читләштерде дигәнне аңлата. Максатыгыздан читләштерде. Аллаһ Тәгалә адәм баласын дөньяга китерүнең максатын әйтә. Нинди максат? Гыйбадәт кылыр өчен генә яралттым ди. Менә шушыны онытмаска тиеш кеше. Бүтән максат юк, бөтенләй юк. Ва ма халактул җиннә вәл инса илля лиягъбудун ди. Җенне ди, баштан җенне әйтә. Безгә хәтле адәм балаларына җеннәр яшәгән җир йөзендә. Алар хәзергесе вакытта да яшиләр. Җенне һәм кешене ди. Яралттым, үземә гыйбадәт кылып яшәсеннәр өчен генә ди Аллаһ Тәгалә. Генә. Бүтән максат юк. Создал джиннов, создал, я создал ди, джиннов и людей, только чтобы они мне поклонялись. Только ради того, чтобы мне поклонялись. Не для развлечения, не для приумножения. Башка максатлар юк. Менә шушы беренче аятта Аллаһ Тәгалә кешеләрне гаепли һәм кисәтә. Сез ди, малны күбәйтәсез ди, малны күбәйтү белән шөгыльләнәсез ди. Менә мин нишләп соң әле аның кебек машина ала алмыйммы, аның кебек ис ала алмыйммы, аның кебек кием ала алмыйммы дип әйтеп, уйланырга кирәкми дә, ләкин ул, мәсәлән, ни, ни өчен ул яхшы, бик яхшы машина ала, э, ул анарга кирәк булганга күрә генә түгел, ә бәлки күбрәк нәрсә өчен? Мактану өчен ала күбрәк хәзерге вакытта кеше. Кредитларга кереп кереп, чумып, хәтта ул мактаныр өчен, только мактаныр өчен. Ул йөри ала, мәсәлән, берәр бүтән төрле яхшырак машинада да йөри ала ул. Ләкин ул юк кредитка кереп ала ул. Чөнки ул хәзер утырып, шундый килеп төшә кешеләр янына. Кешеләр карап торалар, кара нинди машина белән килгән. Бу юкка чыккан кеше түгел дип әйттерер өчен. Кредит, крутой. Крутой дип әйтмәдем инде, үзегез әйттегез. Крутой дип әйтсеннәр өчен. Ә крутойлык ул нәрсә? Тәкәбберлек. Тәкәбберлек. Ә күңелендә тәкәбберлек булган кеше җәннәткә кермәс диде. Нинди? Хәтта горчица орлыгы хәтле. Горчица орлыгы хәтле генә булса да, аның күңелендә тәкәбберлек булса ди, ул кеше җәннәткә кермәс ди. Ләкин тәкәбберлек ул, җәмәгать, әйтәсем килә, ул яхшы машинада йөрү, яхшы киенү, яхшы өйдә тору тәкәбберлек түгел. Тәкәбберлек ул кешенең күңелендә. Шуңа күрә аның турында инде хадистә уздык, теге заһидлык турында. Аллаһ Тәгалә ярата торган сыйфат кешенең заһидлык бит инде. Аскетизм. Ләкин аскет отрек э, теге дөньядан э, отрекаться иткән, ягъни кеше ул Мескен, фәкыйрь дигән сүз түгел. Ул калебе белән, калебе белән дөньяны ташларга тиеш. Аллаһ Тәгалә Әлһәкум, менә мин сезне ди, максат куйдым сезгә ди, миңа гыйбадәт кылырга, мин кушканча яшәргә. Ул сезне ди, малны күбәйтү ди, сезне читләштерде ди. Әлһә дигән сүз. Шушыны аңлата, читләштерде. Менә сез хәзер гыйбадәт кыла идегез, ә ул сезне читләштерә. Мал сезне читләштерә. Менә ни өчен кешеләр әйтәләр, намаз укырга вакытым юк әле минем, дип. Әле мин әлегә дөнья куам, минем әле вакытым юк, дип. Шуңа күрә дөнья аларны читләштергән максаттан. Менә Габдулла Тукайның бер шигыре бар. Ул нинди шигырь? Менә бер шәкерт утыра инде. Дәрес әзерләп, аның исемен оныттым, нинди исем. Аны тәрәзәдән кояш чакыра уйнарга, алмагач чакыра һәм сандугач. Әйе, бала һәм сандугач дигән әйе шигырь. Дәресен әзерли, кояш чакыра шундый урамга, тәрәзәгә күз саласың. Э, алдана бит инде. Бөтен китап дәфтәрен ташлап чыгып китми. Тукта, сабыр ит, ди, эшем бар, ди. Аннары сандугач чакыра, сандугач э, тавышын ишетеп, шулай ук алданмый, дәресен дәвам итә. Алмагач э, чакыра, алмагачка да алданмый. Дәресен. Менә җәмәгать, баланың максаты ул дәрес, әй бит, дәрес. Шул, ул аның максаты шул бит инде, уку бит инде аның. Мөселманның, Аллаһ Тәгаләнең бәндәсенең бурычы Аллаһ Тәгалә кушканча яшәү. Ләкин аны алдамаска тиеш башка әйберләр. Менә шуннан соң бөтен Габдулла Тукай әйтә, китап дәфтәрләрен җыеп куйды бер заманны, өй эшен эшләп бетерде, бер тирәгә җыеп куйды, пөхтә генә иттереп. Аннан соң чыга да, Анарга бик матур иттереп кояш елмайды, ди. Аннары соң анарга бик матур иттереп сандугач та сайраган. Аннары соң бик матур гына алманы бүләк иткән алмагач. Ягъни, ансын да алырга кирәк. Ләкин төп максатыңны онытмаска. Әгәр дә шушы сандугачка, шушы кояшка, шушы алмагачка карап бала үзенең төп максатын, бурычын онытса, бу җәмәгать атала нәрсә? Алдану дип, әйме? Әлһәкум. Һәм әле ул тәрәзәдән карап тагын күрә әле тагын үзе шикелле балаларның уйнап йөргәнлеген. Аларга да карап кызыгырга мөмкин. Менә бу шушы мисалдагы кебек, Аллаһ Тәгалә безне дөньяга алданмаска куша. Дөньяга алданмаска куша. Пәйгамбәребезнең бер хадисе бар, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әгәр дә ди, ике ач бүре ди, ике ач бүре сарык көтүенә ташланса ди, сарык көтүенә ташланса, күз алдына китерү авыр түгел, ул сарыкларны буып бетерәләр бит инде алар хәзер, әйме? Сезнең, ди, дөньяга ябышуыгыз, ди, куркынычрак, ди, шушы бүреләрнең сарык көтүенә һөҗүм итүенә караганда, ди. Аңлашылдымы? Сарыкларга һөҗүм итәләр дә, буалар да, китәләр, әй бит. Ә сез, ә сез дөньяга ябышканнан соң, ди, теге селек шикелле, пиявка шикелле, Бу куркынычрак, ди, сезнең, ди, дөньяга ябышуыгыз, ди. Дөньяны Аллаһ Тәгалә бер вакытта да мактамаган. Дөнья сезне максатыгыздан читләштермәсен, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәләл ахирату хайрул ләкә минәл ула". Духа сүрәсендә. Сиңа ди ахирәт ди, ахирәт хәерлерәк бу дөньяга караганда ди. Бу дөньядан үз өлешеңне ал, ләкин үзеңнең бурычларыңны оныта күрмә. Максатыбыз безнең Аллаһ ризалыгын алу. Бу мисалны җәмәгать без онытмаска тиешлебез. Менә шигырь мәсәлән, әй бит. Абдулла Тукайның шигыре. Хикмәт бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисе бар, шулай ук. Хикмәтле сүз, хикмәтле сүз. Ул югалган әйбер ди, югалган әйбер. Мөселман кешенең югалткан әйбере ди. Ул аны каян да, каян тапса да, кемнән ишетсә дә кабул итәргә тиеш. Дип әйтә. Кабул итәргә тиеш. Хоть менә иблис килеп әйтсен, әйме, хак сүз. Без аның, әлбәттә, аның белән сөйләшмибез. Ләкин әгәр дә ул әйтсә хак сүз, аны да кабул итәргә кирәк. Хак сүз булса. Хак сүз икәнлеген белсәң. Берәр батюшка әйтте икән, берәр сүз, сен кабул итәргә тиеш. Хикмәтле сүз булса. Мәсәлән, батюшка янына килеп, бер атеист сораган, батюшкадан сораган. Менә Гагарин күккә менде, анда күкне гизде, анда Аллаһны күрмәгән дип. Алла юк дип әйткән инде. Космоска менделәр. Аллаһ Тәгаләне күрмәгән бит. Күккә менде дигән. Шундый, шундый тар гына примитивный акыл белән аңлата инде. Ә батюшка нәрсә дип әйтә? Синең шикелле бер кеше ди, ковшик белән ди, чүмеч. Дустыган дип тә әйтәләр бит. Чүмеч белән ди, диңгез янына барган да ди, диңгез. Океан диңгез. Шуннан ковшик белән су алган ди. Һәм чүмечкә караган да әйткән ди, монда кит бар дип әйтәләр, монда кит юк бит дигән. Аңладыгыз? Менә күрәсез, күккә менү ул әле чүмеч әле зуррак әле ул, кашык белән су алып, кашык белән, бал кашык белән су алып, кит юк бит дигән кебек. Менә сезгә доказательство нәйме? Утыртырга, менә шулай, утыртырга. Бу бит җәмәгать э, хикмәтле сүз. Менә шушындыйларны кабул итәргә кирәк. Мөселман кеше э, запасына туплап, э, хикмәтле сүзләрне җыеп барырга тиеш. Сезне дөнья алдады ди, кайчанга хәтле ди? Хәтта зуртумул мәкабир, икенче аять. Каберләргә барып кергенчегә хәтле. Обольстила вас мирская жизнь ди, э, приумножение ди, к богатству ди. Хәтта зуртумул мәкабир Кайчанга хәтле ди? Каберләргә барып кергәнчегә хәтле ди. Пока вы не будете захоронены. Яки э, зуртум, пока вы не посетите могилы. Моны шулай иттереп әйтергә кирәк. Зуртум, зиярат дигән сүзне беләбезме, җәмәгать? Зират диябез, әйме? Э, кешеләр күмә торган урынны без зират дибез. Халык телендә зират ул. Ул дөреслектә ул каберстан. Каберстан. Ләкин ни өчен без анарга зират диябез? Ул гарәп теленнән кергән зияра. Ул атала посещение дип. Барасың да күрәсең. Мәсәлән, бер кеше авырый яки берәр дустыңның хәлен белергә барасың, син аның янына барып кайтуың зиярат була. Аңлашылдымы? Ул үлгән э, кеше теге кабер турындагы сүз бармый анда. Ә ни өчен җәмәгать э, каберләргә барып кергенчегә хәтле барып э, күргенчегә хәтле дип әйтә. Пока вы не посетите Пока туда не войдете. Менә кабергә барып кергәч кенә аңлыйсың алданганыңны. Ни өчен Аллаһ Тәгалә барып кергәч дими, анда барып урнашкач дими? Кайбер кеше әйтә, без аны соңгы э, юлга озаттык һәм нәрсә дип әйтә? Бу безнең мәңгелек йортыбыз ди. Менә бу бик хата булган әйбер. Моны сез гел әйтергә тиеш. Хата, бик зур хата. Бу безнең ахыргы мәңгелек йортыбыз дип әйтәләр. Мәңгелек йорт түгел ул, җәмәгать. Вакытлыча ул, временный ул. Барасың да, бер вакытны бит Аллаһ Тәгалә аннан чыгара, вәгъдә иткән. Бугсира ма фил кубур, каберләр актарылыр, каберләр чыгар ди, әйме? Шулай бит? Димәк, кешеләр кабергә кергәннән соң аннан чыгалар. Бер заманны. Кыямәт көнендә кешеләрне Аллаһ Тәгалә чыгара. Ләкин кешеләр барып кабергә барып кергәннән соң беләләр дөнья дөнья малы белән ничек алданганнарын. Әле җәмәгать, әле әле гыйбадәттә, намазда булган кешеләр дә барыбер әзме-күпме үкенәчәкләр барыбер. Вакытны бушка уздырдым дип. Вакыт бушка узган икән минем дип әйтәчәкләр. Чөнки әле кыямәт көнендә, мәсәлән, китереп куялар сиңа үлчәүне. Үлчәүгә менә әз генә менә шуның хәтле генә бер изгелек җитми, бер бөртек. Бер крупинка. Син әйтәсең, ник шул вакытта зикер әйтмәдем, ник шул вакытта садака бирмәдем? Иң мөһиме нәрсә? Иң мөһиме үлгән вакытта кеше әйтә, иң мөһиме теге җан җан алырга килгән фәрештәләрне күрә дә нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Эй Раббым, киредән мине дөньяга кайтарсаң иде, отсрочка бирсәң иде миңа, ди. Максатын әйтә, ни өчен сорый ул аны? Фәассаддака, садака бирер идем дип әйтә. Беренче теләгән сүзе, беренче садака бирер идем. Аннары әйтә, ва акум минәс салихин ди. Аннары изгеләрдән булыр идем ди. Иң беренче садака шушындый зур әйбер, беләсеңме, җәмәгать? Иң беренче аны бит мин әйтмим, җәмәгать. Кайбер кеше уйлый торгандыр, бу садака турында сөйли, садака сорарга тели ахрысы дип теге. Юк, җәмәгать, садака ул без бөтенебез бирергә тиеш, шулай бит? Садаканы искә төшерә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә шул сүрәне укыган вакытта әйтә, Аллаһ Тәгалә әйткән, Якулу ибну Адәм, Мәли, мәли. Адәм баласы әйтә ди, малым, малым дип әйтә ди. Малым, малым дип әйтә ди. Синең малыңнан ни, нәрсәң бар соң синең ди. Синең ди бар ди өч әйбер. Өч әйбер. Ашаган ризыгың һәм син ди юкка погубил, теге юкка чыгардың. Ашадың да нәрсә бетте инде. Кая киткәне билгеле аннарсы. Аннары кидең ди, кидең, кием кидең. Кием кидең дә туздырдың ди. Надел и износил. Тишелде, тузды, бетте. Бу синекеме ди. Аннарысын өченче әйбер бар ди. Ва тасаддакта фә амдайта ди. Өченчесе. Садака бирдең ди һәм калдырдың үзеңә ди. Үзебезнеке, үзебезнеке санала. Биргән садакабыз безнеке. Бер галим бер кешенең кулында дирһәм күрә, көмеш акча. Дирһәм. Серебряная монета кулында. Бу нинди акча ди? Дирһәм ди. Кемнеке соң ул ди? Минеке ди. Теге галим әйтә, бу синеке түгел ди. Менә садака итеп бирсәң моны ди, бу синеке була ди. Аңладыгызмы? Менә җәмәгать, бу мөселман кешенең тормышы. Ул теге бөтен ризыгын, бөтен байлыгын, бөтенесен э, таратырга тиеш дигән сүз түгел ул. Ул аны дөрес аңларга кирәк. Ләкин садака бирүне кайгыртырга тиеш дигән сүз. Садака бир. Бир, мохтаҗларга бир. Туганнарың бардыр мохтаҗлар арасында, туган аларга бир. Бу булыш. Менә бу җәмәгать безнең максатыбыз, безнең бурычыбыз үзең белән алып китәргә. Бу бит инде Үзең, үзеңнеке булса хәерлерәк бит инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм нәрсә дип әйтә? Сезнең ди, нинди мал сезгә яхшырак ди пәйгамбәребез. Сәхабәләреннән сорый. Сезнең малыгызмы ди? Әллә ди сезнең ди варисларыгызга кала торган малмы ди? Кайсы мал хәерлерәк ди? Что для вас лучше ди? Ваше имущество ди? Или имущество ваших наследников? Что для вас лучше ди? Теге сәхабәләр әйтәләр инде, конечно, наше собственное имущество. Теге наследство бит инде безнеке түгел, ул кемгәдер кала, әй бит. Алай булса ди, сезнең ди биргән малыгыз сезнеке ди, ә бирмәгәнегез ди кешенеке ди. Менә шундый риваять бар. Э, Гали ибн Әбу Талиб, Әби Талибтан. Әбу Талиб пәйгамбәребезнең кияве бит инде. Дүртенче халифә. Шундый бер риваять бар. Каберстанга килеп кергәч, пәйгамбәребезнең сөннәте буенча сәлам бирә. Сәламу алейкум я әһләд дияри минәл муъминин. Догасы бар. Сезгә Аллаһның сәламе булсын, эй муъминнәрнең, э, муъминнәрнең йортында ятучылар. Сәлам бирә. А? Да, Крепость мусульманин китабында да бар, әйе. Э, нәрсә ди? Нинди хәлләрегез бар дип сорый шуннан соң. Сезнең хәлләрегез. Алар җавап бирә алмый бит инде. Алар бит җавап хәтта җавап бирсә дә без ишетелми, безгә ишетелми. Шуннан соң Гали әйтә радияллаһу анһу, минем сезгә ди яңалыгым бар ди. Минем сезгә, сезнең булмаса, минем яңалыгым бар ди. Әй ирләр ди, сезнең ди хатыннарыгыз ди башкаларга кияүгә чыкты ди. Хатыннар, анда бит хатыннар да ята бит инде, хатыннарга да әйтә. Сезнең ди ирләрегез ди бүтән хатыннарны алды ди. Сез тырышып-тырышып минеке дип әйтеп төзегән өйләрегездә ди башка кешеләр тора ди хәзер. Бер этаж, ике этаж, өч этаж, теге. Мәңге яши кебек кора бит инде кеше, әйме? Менә җәмәгать игътибар иткәнем бар, менә кеше под ключ дип әйтәләр инде. Газын кертеп, утын кертеп, суын кертеп, бөтен җиһаз обставить тә бөтен мебель белән, әйме? Менә йозагын куя, бик, бикләп менә шулай, әйме? Икенче көнне үлеп китә. Күп бит андыйлар. Әйе, бик күп андыйлар. Дөрес әйтәсез. Бик күп. Менә кеше шунардан гыйбрәт алмый. Шуңа күрә әйтә Аллаһ Тәгалә беренче аятендә, Әлһәкум ди, сезне алдады ди. Алданырлык әйберме соң инде? Менә әгәр акыл, акыл белән, логика белән уйлап караса кеше, әйме? Акылы белән. Алданырга тиешле әйбер түгел бит инде. Ләкин әлбәттә кеше инде аның турында уйларга теләми инде. Үлем турында, ахирәт турында дөньяда яшисе килә инде. Аны син, син дә, мин дә, башкалар да аны дөньяны малын яратабыз инде, шулай бит инде. Ләкин хакыйкать, хакыйкать. Салган өйләрегездә башкалар тора ди. Сез җыйган малны ди бүтәннәр бүлеп бетерделәр ди. Шуннан соң э, Али ибн Әбу Талиб нәрсә? Хәзер Арсуга да шулай булмый. Әле элгәре дә шулай булган, хәзергесе вакытта да шул. Һәм шул вакытта Гали ибн Әбу, Әбу Талиб э, елап җибәрә дә әйтә. Әгәр дә алар әйтсәләр иде, э, хәзер ди, әйтә алсалар иде ди, сезгә ди, алар әйтерләр иде ди, нәрсәне? Тәзәү фәтәзәүвәду фә инна хайра зәди тәкъва. Запасларыгызны туплагыз, запасларыгызны туплагыз, иң хәерле запас запасайтесь дип әйтерләр иде ди. Иң хәерле запас ул тәкъвалык дип әйтерләр иде. Самый наилучший запас Это богобоязненность, тәкъвалык дип әйтерләр иде, ди, ярхамукилла. Менә, җәмәгать, шулай бит. Үзең белән алып китә торган әйбер булырга тиеш. Үзең белән нәрсә алып китәсең? Нәрсәң бар? Менә син бүген исән, иртәгә юк. Менә без дөньяда вакытта менә һәр көнне, һәр көнне Постелебезгә барган вакытта үләбез дип ятырга тиеш. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһумма би исмика амуту ва ахья ди. Синең исемең белән үләм һәм тереләм ди. Икенче көнне ул тора аламы, юкмы? Йокы ди, үлемнең энесе дигән. Энесе, младший брат смерти. Теге сон, младший брат. Кеше менә үлә, отключаться итә. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, сезне ди, мин ди, вафат итәм ди, җаныгызны алам ди, сез ди йоклаган вакытта ди. Йоклаган вакытта. Әгәр дә йоклаган вакытта ди, вакытыгыз җиткән булса, җанны кайтармый. Әгәр дә вакыт э, җитмәгән булса, киредән кайта. Менә без шуның өчен уянабыз һәр көнне. Шуңа күрә йокыдан уянганнан соң, белмибез, күбебез белми ул доганы. Йокыдан уянганнан соң, ничек дигән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм? Әлхәмдүлиллаһилләзи әхьяни бәгъдәмә әмәтәни ва иләйһин нушур. Мине үлгәннән соң терелткән Аллаһка мактау булсын ди. Үлгәннән соң терелткән ди. Һәм менә без көн саен үлеп тереләбез. Һәм шуны мисал итеп китерә пәйгамбәребез. Сез, ди, үләчәксез, ди, йокыга киткән кебек, тереләчәксез, йокыдан уянган кебек, ди. Шуның өчен кабердән чыккан кешеләр әйтәләр Ясин сүрәсендә, Я вәйләнә мән бәгасәнә мин мәркадинә. Безне йоклаган урыныбыздан кем торгызды икән дип әйтәләр. Менә җәмәгать кабергә кергәч кенә менә нәрсә ди? Искә төшә алданганын. Һаман чаба кеше куан чаба. Э, чаба шәүләсен куган шикелле, шәүләсе ерагая бара һаман. Уйламый менә ахирәт, ахирәт турында уйласа, шәүләсе артыннан барыр иде. Шәүләң артыннан барсын дисәң, калдыр да кит, шәүләң артыңнан китә. Аллаһ Тәгалә сиңа язган ризык, сиңа язган мал, ул киләчәк. Син кесеп ит. Бар ике төрле сүз. Дөньяны көтү бар. Дөньяны көтү, дөньяны куу. Кайсы кирәк? Дөньяны көтәргә кирәк. Дөньяны куарга ярамый. Куган саен ул ерагая бара. Ә үлем нәрсә? Үлем каршыңа чыга дигән. Кул иннәл мәүтәлләзи тафирруна минһу фа иннәһу мулакыйкум. Укып карагыз Җомга сүрәсе. Әйтте, сез кача торган үлем ди. Ул сезне ди каршы алучы ди. Убегаете ди от смерти ди, но он застанет вас врасплох, встретит вас ди. Оттуда, откуда вы не ожидаете. Менә теге, ул засадада тора. Бара, артыңа әйләнеп карыйсың, үлем юк, үлем юк. Берсенә бардым, мәсәлән, не, хәл белергә. Кайбер кеше бит әле шушындый сүзләр дә әйтергә батырчылык итә. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, мин үлемне алдадым әле дип пока ди. Ничек үлемне алдап була? Алдап булмый үлемне. Дөнья сине алдый. Менә дөнья сине алдый, ә син үлемне берничек алдый алмыйсың. Үлемне алдадым әлегә пока. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, мәет барган вакытта ди мәет өч әйбер иярә ди мәеткә ди. Аның малы ди, аның гаиләсе ди һәм э, гамәле ди. Икесе ди кире кайта ди, берсе ди кала ди. Гаиләсе кайта ди. Бик яратса да кире кайтып китәләр, аның белән калмыйлар, шулай бит. Э, нәрсә тагы? Малы кире кайта, малы кайта, гамәле кала ди. Үзең белән гамәлең кала. Ә мөмкин кадәр кеше тупларга тиеш запасны үзе белән алып китәргә. Менә биргәнең синеке. Кәллә сәүфә тәгъләмун. Өченче аят. Юк, алай эшли күрмәгез, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кәллә, кәллә дигән сүз тәрҗемә ителә о, нет дип. Татарча алай эшли күрмәгез, алай эшли күрмәгез ди. Ягъни алдана күрмәгез ди. Сәүфә тәгъләмун күрә беләчәксез ялгышканыгызны ди. Сәүфә тәгъләмун ялгышканыгызны беләчәксез. Качан? Кабердә беләчәксез ди. Кабердә беләчәксез. Аннары әйтә кабатлый яңадан суммә кәллә сәүфә тәгъләмун. Бу әйбернең мөһим, серьезный әйбер икәнлеген аңлатып әйтә. Аннары ди, суммә, аннары. Алай эшли күрмәгез ди, беләчәксез ди алданганыгызны ди. Дөнья белән алданганыгызны беләчәксез ди. Дөнья белән алданганыгызны беләчәксез ди. Сәүфә тәгъләмун. Сәүфә дигән сүз ераграк булган киләчәкне аңлата. Ераграк булган киләчәк сәүфә, ягъни беләчәксез ди ахирәт көнендә үзегезнең алданганыгызны. Ә кешенең җәмәгать гомере шундый кыска. Ул шуңа да кыска гомер. Галимнәр әйткәннәр, өч көн. Өч көн дип. Ничек өч көн була? Кичәге, бүгенге, иртәгесе. Кичәгесе ди узган, үкереп-үкереп еласаң да, миллион долларлар, миллиардлар бирсәң дә кире кайтмый. Җырларда җырлыйлар, кайтырыйм яшьлегемә дип. Әйме, әллә ниләр бирерим дип. Булмый. Иртәгесе билгеле түгел ди. Ә менә бүгенгесе бар. Менә акыллы кеше бүгенгесен куллана. Акыллы кеше шуның өчен туган көнем җитте дип шатланмый шуның өчен. Чөнки синең туган көнең җитте, син бер ел яшәдең. Бер ел гомерең артта калды синең. Артмады бит сиңа, шатланыр идең тагы бер ел гомер бирделәр дип. Син бетте, туган көнең бер ел җитте, нәрсәгә шатланасың? Якынлаштың. Якынлаштың. Таймер бит артка таба бара, таймер куйган, Аллаһ Тәгалә таймерны куйган. Мәсәлән, таймерны куйган 70 ел дип, әйме? Бер ел, 20 ел яшәдең, ха, синең 50 генә калды хәзер. Ну, белсәң инде әле алай әйтеп булмый, белсәң. А синең бит 40, 50 күпме калды? Әзәя бара. Беләчәксез ди, киләчәктә ди, үзегезнең ялгышканыгызны ди. Бишенче аят, Кәллә ләү тәгъләмуна гыйльмәл якин. Эх, әгәр дә сез белсәгез иде ди, чын хакыйкый, действительный, чын хакыйкый, настоящий булган гыйлемне ди, белсәгез иде ди. Гыйльмәл якин. Якин җәмәгать нәрсә ул? Якин ул күңелеңә шик кертмичә чын күңелдән ышану. Мәсәлән, мөселман кеше менә дөньяда яшәгән вакытта җәннәтнең хәзергесе вакытта бар икәнлеген, җәһәннәмнең бар икәнлеген, мизанның үлчәү изгелек, гөнаһлар үлчәвенең бар икәнлеген белсә, ул ышанса, ул чын күңелдән ышанса, якин дип атала. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва бил ахирати хум" Нәрсә ди? Юкинун ди, юкминун дими. Юкинун. Әйе, юкинун ди, әйе. Юкминун дими бит. Юкинун ди. Чын күңелләреннән ышаналар, убеждены ди, якин. Белсәгез иде ди шушы гыйлемне ди. Мәсәлән, дөньяда вакытта. Ләкин дөнья белән алданмый торган кешеләр бик аз, бик аз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә Адәм алейхиссәламгә әйтә: "Ут ут өчен булган кешеләрне чыгар." дип әйтә, ут өчен. Күпме? Бер меңнән бер кеше җәннәткә. 999-ы җәһәннәмгә. Бу күпме әзме? Бер бер кеше меңнән бер бер кеше җәннәткә керә, 999-ы җәһәннәмгә. Бу күпмесе алданган дигән сүз. Күпмесе алданган. Дөнья белән алданмый торган кешеләр бик аз була. Шуңа күрә бер галимгә Сәүд Арабстанында Король килгән дә, жилищесын караган, өен. Бик сәләмә икән, бик начар гына. Әйдә сиңа, король әйтә, әйдә сиңа ди, өй салып бирәбез. Квартир яхшы гына. Аерым. Ул әйтә, «Э, мин ди бит өемне салып ятам бит ди, мин ди әзер инде ди. Э, күп салып бетерергә күп калмады ди. Ә шулаймыни ди. Король әйтә, ярар алай булса ди. Ярдәм кирәк булса, әйтерсең, китеп бара. Иптәшләре киләләр дә ученыйга әйтәләр, без белмәдек синең алай өй салып ятканыңны. Нишләп ди? Районны әйтә. Шушы районда да зират барлыгын белмисезмени ди. Мин шунда да салып ятам бит. Ягъни минем өй шул. Менә күрәсезме ничек әйткәнне. Менә менә ул хакыйкый булган галимнәрнең сүзләре. Йортны шунда салам мин. Галимнәр әйтәләр, чынлыкта син ята торган кабереңә благоустройствоны үзеңнең теге юрганнарыңны, түшәкләреңне, җылылыкны, тагын менә шушындый рәхәт комфортны үзең белән алып барасың. Үзең белән алып барасың. Югыйсә әйтәләр берәр Әллә инде менә җәмәгать шундый халык, әллә кемнәр кайвакытта үлеп китәйме, дингә менә бер аягы белән дә басмаган, нитмәгән әле ул аракылар эчеп, юбилейлар, банкетлар ясап йөргәннәр, үлеп китә дә, комментарийлар язалар инде, җәннәт, җәннәтнең түрендә булсын, җәннәт. Шундый тиз генә җәннәткә кермәкче, кертмәкче булалар инде. Фирдәү җәннәте насыйп итсен дип. Ә бит җәмәгать Фирдәү җәннәте, ул бит теләсә кемгә насыйп булмый. Муъминун сүрәсен укып карагыз, Фирдәү җәннәте кемнәргә? Кемнәргә? Муъминун сүрәсендә Аллаһ Тәгалә аңлата. Муъминнәр дигән сүрәдә. Җәннәт бит ул теге проходной двор түгел. Ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Белсәгез иде ди, чын гыйлемне ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Чын гыйлемне белсәгез иде ди. Ягъни сезне нәрсә көткәнен белсәгез иде. Ла тарауннал җахим. Сез күрәчәксез, күрә күрәчәксез җәһәннәмне ди. Күрәчәксез җәһәннәмне. Ла тарауннал җахим. Кайчан күрәчәксез ди? Ничек уйлыйсыз, кайчан күрә кеше җәһәннәмне? Кабердә. Да, кабердә дә күрсәтәләр, әй, урынын күрсәтәләр. Урынын күрсәтәләр. Сумма ла тарауннаха айнал якин. Аннары ди, күзегез белән, үз күзегез белән ди, күрәчәксез ди. Воочию, үзегезнең күзегез белән ди, күрәчәксез ди. Җәһәннәмне. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кешене кабергә куялар. Ул ди, каберендә ди, кешеләрнең ди аяк тавышларын ди ишетеп кала ди. Җәмәгать кабер дигәч ул чокыр гына түгел. Чөнки дөньяда вакытта бөтен кешене дә кабергә төшермиләр, әй бит. Бөтен кешенең дә урыны кабердә булмый. Йә диңгездә була, әй бит. Йә ул янгында үлгән була, яки, Алла сакласын, яки бомба астында калган була, йорт җимерекләре астында. Ләкин бөтенесенә дә кабер сораулары бар. Бөтенләй бер нәрсәсе калмасын кешенең, кабер сораулары бар барыбер. Ягъни ул барзах дип атала. Җаннар тора торган урында сорау булачак бөтен кешегә. Менә мәсәлән, Ленин бабайны кайчан күмәрләр икән дип көтеп ятмыйлар инде. Сорау алыр идек дип. Кешене күммәскә була бит. Газаптан коткарыр өчен. Күммәс кенә идек әйме? Юк. Бар бар кабер соравы. Кабергә куйдылар һәм анардан киләләр дә фәрештәләр сорыйлар. Хак сорыйлар. Нәрсә әйтәсең син бу кеше хакында дип әйтәләр. Пигамбәр турында. Мөхәммәд пигамбәр турында, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Нәрсә әйтәсең син шул кеше турында? Әшһәду әннә әннәһу габдуху ва расулуху дип әйтә. Шушы кеше, мөселман кеше әйтә. Мин шаһитлык бирәм, свидетельствую, что он раб Аллаха и его посланник. Аллаһ Тәгаләнең илчесе һәм колы дип әйтә бу кеше. Шуннан соң анарга фәрештәләр ди, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, бу хадис Бухари һәм Муслимдә килә, сахих хадис. Әнәс ибн Маликтән килә ул хадис. Фәрештәләр күрсәтәләр аның бу җавап бирде хәзер, әйме? Бу котылды бу. Күрсәтәләр урынын җәһәннәмдә, урынын. Кара үзеңнең җәһәннәмдәге урыныңны. Аллаһ Тәгалә ул җәһәннәмдәге урынны алмаштырды җәннәт белән дип. Икесен дә күрсәтәләр, икесен дә. Күрә җәһәннәмдәге урынын һәм җәннәттәге урынын күрә. Икесен дә күрә. Икесен дә күрә. Һәм күрә дә, э, менә хәзер ди җәннәттәге урыныңны кара, менә бу синеке. Җавап бирдең. Күрсәтә. Һәрбер кешегә әзерләнгән урын. Дөньядагы һәрбер кешегә әзерләнгән ике урын. Берсе җәннәттә, берсе җәһәннәмдә. Аллаһ Тәгалә гадел. Сине ул җәһәннәмгә салам дип яралтмаган. Теләми ул аны. Кәфер кешене, монафик кешене кабергә куйгач сорый, сорыйлар шушы ук сорауны. Бу кеше хакында нәрсә әйтәсең? Мөхәммәд пәйгамбәр турында. Теге кеше әйтә, мин ди, кешеләр ди, әйтәләр иде инде аның турында ди, нәрсәдер ди. Мин кабатлый идем ди. Ыңгыраша әйтә алмый. Габдуху ва расулуху дип әйтә алмый. Аның Аллаһның илчесе, пәйгамбәре дип әйтә алмый. Ыңгыраша. Авыр аны әйтергә. Әйтә алмый. Һәм шуннан соң анарга җәннәттәге урынын күрсәтәләр. Менә бу синең җәннәттәге урының иде. Аллаһ Тәгалә алмаштырды җәһәннәмдәге урын белә дип күрсәтәләр җәһәннәмдәге урын. Шуңа күрә кабердә дә күрсәтәләр һәм җәһәннәмне күрсәтәләр кабер э, ахирәт көнендә дә. Ахирәт көнендә инде хәзер күз каршында тора, алып киләләр җәһәннәмне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, җәһәннәмне алып килерләр ди. Ва җи'ә яума идин би җәһәннәм. 70 мең тоткасы була дигән. 70 мең тотка. Поводье. Менә тотып киләләр, әйме? 70 тысяч, да. Һәрбер тоткасыннан, әйме, тоткасыннан. Һәрбер тоткасыннан 70 мең фәрештә тоткан. Бер-бер тоткасыннан. Бер тоткасыннан 70 мең. Тоткасы 70 мең. Тотка дигәч, ишек тоткасы түгел инде ул. Җәмәгать, ул интеге аны йөгәнләгәннәр, аны теге авызлыклаганнар, ул ыжгырып тора торган шушындый котчыккыч. Ул әйбер әйме, ул хәтта сөйләшә Аллаһ Тәгалә белән. Сөйләшә. Мин әле тулмадым, тагын миндә урын бар, күп дип әйтә. Ыжгырып тора, менә кытырган үгез дип мисал китереп була инде. Аны бит җәмәгать 70 мең фәрештә түгел, һәрбер тоткасыннан 70 мең фәрештә тоткан. Ул нинди көч иясе ул? Көчле. Ә фәрештәләр нинди көчле? Бу җәмәгать котчыккыч әйбер. Шушы җәһәннәмне күрәләр хәзер. Анда хәзер котылып булмый дип уйлыйлар инде, котылып булмый. Ләкин кемнәр котыла җәһәннәмнән? Менә шул э, ахирәт көненә әзерләнеп, бөтен көчләрен куеп, тырышып, гамәл, гыйбадәт кылган кешеләр, э, ихласлы булган кешеләр җәһәннәмнән котылалар. Һәм инде ахыргы аят сумма латусалунна яума изин анин наим ди. Соңыннан ди, аннары ди, сез ди, Бөтен нигъмәтләр хакында, дөньяда Аллаһ Тәгалә сезгә нинди нигъмәтләр биргән, шушы нигъмәтләр хакында соралачаксыз, ди. Потом вы будете спрошены о, э, о всех благах земной жизни. Аллаһ Тәгалә сезгә нинди нигъмәтләр биргән, шушы нигъмәтләр хакында сез соралачаксыз дип. Бөтен нәрсә өчен соралачаксыз. Кемнәр сорала? Бөтенесе, кәферләр дә сорала, мөселманнар да сорала. Мөселманнардан сорау ул әлбәттә кәферләрдән сораган кебек түгел. Кәферләргә әйтә, минем нигъмәтләремне кулландыгызмы, ашадыгыз, эчтегез, кидегез, рәхәтләндегез, миңа гыйбадәт кылмадыгыз, дип әйтеп шелтәли Аллаһ Тәгалә, әйме? Шелтәли. Ә мөселманнардан сораган вакытта алар гыйбадәт кылганнар, зикер, тәсбих әйткәннәр, әйме? Бу аларга теге нигъмәтләрне таныту өчен. Ягъни ул мөмин мөселманнарга авыр сорау булмый инде. Ләкин соралачаксыз ди. Пәйгамбәребез хәтта саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәдә вакытта ач вакытта ачлык э, урамда йөри, ул очрата Гомәрне, очрата Әбу Бәкерне, сораша алардан да, ни өчен чыктыгыз урамга дип. Ачлыктан диләр. Ачлык вакыт була. Алар баралар бер кешенең бакчасына, йортына. Ул кеше инде аларны хөрмә белән сыйлый, аннары кәҗәсен суеп, ит пешереп, ит ашата. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, без ач килеш чыккан идек ди. Менә безгә шушындый нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә бирде ди, шушы кардәшебез өчен. Ул кыска гына сөйләгән вакытта инде ул, ул кыйссаны. Менә ди, сез ди шушы ашаган, шушы хөрмәләрегез, менә шушы ризыкларыгыз хакында да соралачаксыз ди. Бөтен нигъмәтләр. Ә нигъмәтләр хакында нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Ва ин тагудду нигъмәталлаһи ла тухсуха. Әгәр дә сез саный китсәгез, дөньядагы Аллаһ Тәгалә сезгә биргән нигъмәтләрне, сез аларны һич санап бетерә алмассыз ди. Һич санап бетереп булмый. Әллә кая барырга да түгел. Менә башыбызда күпме э, нигъмәт, әй бит. Тел нигъмәте, ишетү нигъмәте, ис сизү нигъмәте, тәм тату нигъмәте, күз күрү нигъмәте, керфекләр нигъмәте, каш нигъмәте, ирен нигъмәте, тешләр нигъмәте. Санап бетереп булмый аларны. Берсе дә алар безгә әйтеп эшләми. Ул органнар берсе дә безгә әйтеп эшләми. Йоклаган вакытларыбызда Аллаһ Тәгалә юрган белән каплаган кебек күзләребезне каплап тора, әйме? Каплый. Менә әйткәнем бар инде, кешенең менә шунда башында да өч төрле э, сыекча. Монда тозлы, менә мондагысы, 70 градус салкынга хәтле чыдый торган антифриз, незамерзайка салган Аллаһ Тәгалә. Урынын алмаштырсын әле менә мондагы белән, авыздагы белән, селәгәй белән. Урынын алмаштырса. Урамга чыгу белән ха 30 градуста чыга да күзең ката. Менә нигъмәт, нигъмәт. Авызыңда тозлы булсын әле, бер нәрсә ашап булмый хәзер. Борныңдагы менә кислый, ансы кислый бит инде, борын суы. Һәрберсенең үзенең микробларны үтерер өчен нинди нигъмәтләр яралткан безнең эчебездә. Шуңа күрә э, бу нигъмәтләр хакында, бөтенесе хакында да адәм баласы соралачак. Шуның өчен, әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүчеләрдән булсак, шушы нигъмәтләрне инде аның ризалыгы өчен э, кулланырга тиешле булабыз. Шөкеребез шул була. Шөкер була, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне аның үзенә шөкер итү өчен, гыйбадәт кылу өчен кулланырга тиешле булабыз. Шушы вакытта бу нигъмәтләр өчен җавап бирү, иншаллаһ, авыр булмаячак. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы өйрәнгән тәфсирләребез белән гамәл кылырга, уйланырга, фикерләнер, фикерләргә, дөнья белән алданмаска, дөньяны кулланырга ахирәт өчен сәбәп өчен кулланырга. Ләкин дөнья безне кулланмасын. Менә безнең максат шушындый. Дөнья безне кулланмасын, без дөньяны кулланыйк ахирәт өчен, мәңгелегебез өчен. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да киләсе дәресләрдә дә шулай очрашырга насыйп итсә иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Джазакаллаху хайран дигән ва иякум.